Сәлам дусларга. Сәламны сезгә Шаян рәссам юллый. Сез минем көтеп алган дусларым. Рәсем ясарга осталарны мин бик яратам. Осталыкка һәр вакыт өйрәнергә була. Без шуңа күрә дә монда бүген без сезнең белән мөгез борын рәсем ясыйбыз. Аңа без ак кагаз бите әзерләп куябыз. Бик яхшы, ап-ак кагаз бите әзер, кара маркер, язып карагыз, язамы? Һәм инде төсле карандашлар. Мөгез борынны ясау өчен маркер алабыз, игътибар белән миннән калышмый кабатлап баруыгызны сорыйм. Сынык сызыклар сызабыз. Менә шулай. Аларны тоташтырабыз. Мөгез борынның баш рәсеме килеп чыкты. Борын өстенә мөгезен ясап куябыз. Инде күзләрен ясарга керешәбез. Ике түгәрәк сызабыз. Уртасына тагын ике түгәрәк һәм кара маркер белән буяп куябыз. Инде колакларын ясап куйыйк. Әмінә монда авызы булыр. Мөгезе астына борын тишекләрендә билгелик әле. Шулай ук аның тешләре дә күренеп торсын. Ул елмая. Ул безнең Шаян мөгез борын. Хәзер инде балалар сезнең белән гәүдә өлешенә күчсәк тә була. Озынча түгәрәк сызабыз. Һәм аякларын ясыйбыз. Шунда ук тыякларын да ясыйк. Мөгез борынның койрыгы зур түгел. Рәсем әзер. Мөгез борынның башы, гәүдәсе. Шуңа күрә дә инде аны мөгез борын дип атаганнар. Без зәңгәр су карандаш алабыз. Юк, әйдәгез әле. Куе зәңгәр төс алыйк һәм шуның белән буй башлыйк. Башта баш өлешен кисәтеп куям. Борынын, күзләрен, тешләрен, колагы өчен зәңгәргә буямыйбыз. Читкә чыкмагыз. Мөгез борын филдән кала-кара җирдә яшәүче иң зур хайван. Гәүдә озынлыгы 5 метр, биеклеге 2 метр. Авырлыгы беләсезме күпме? 4 тоннага җитә. Әйтерсеңле 4 трактор авырлыгында. Мөгез борын, үлән, чәчәк һәм җимешләр белән туклана. Күп вакытын йоклап үткәрә. Ашарыны эзләргә төнлә генә чыга. Мөгез борынның иң якын дуслары кошлар. Алар мөгез борынның сыртына утырып узак итеп йөри алалар. Мөгез борын аларга бик шат. Алар аның тиресен бөҗәкләрдән чистарталар. Һәм хәтта куркыныч янаса, ширкелди башлыйлар. Мөгез борын начар күрә. Шуңа күрә ул кошларга
бик рәхмәтле. Без, дуслар, бу явызны дәвам итәбез. Хәзер колак эшләрен алсу төскә буяп куйык. Инде сары карандаш алып, мөгез борынның мөгезен буйбыз. Әллә каян күренеп торсын әле. Аягындагы тиякларын коңгыр төсле итәрбез. Мөгез борынның туган җире Африка. Һиндстанда яшәүче мөгез борыннар да бар. Алар ялгыз яшәргә яланган. Африканың ак мөгез борыннары гына төркем булып йөриләр. Кояшның бик кыздырган чагы булсын. Аны без кызгылт сары төскә буйык. Һәм шулай ук мөгез борынның басып торган җирендә кызгылт сары итәрбез. Болар кара маркер алабыз да мөгез борынның аяк астына менә шушындый түгәрәкләр һәм төрткеләр ясап чыгабыз. Ком һәм вак ташларны без шулай сурәтләгәнне сез инде беләсез. Шуның белән без рәсем ясауны тамамлыйбыз. Шаян мөгез борын белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.